Менә натюрмортлар. Аксар авылында яшәүче Сөйнеш Галимованың йортында һәр бүлмә үзе ясаган картиналар белән бизәлгән. Сөйнеш ханым белеме буенча педагог. 33 ел Аксар мәктәбендә математика, биология укыта. Шулай ук укучыларны рәсем ясау нечкәлекләренә дә өйрәтә. Лаеклы ялга чыккач кына ныклап картиналар ясауга алына. Эшләр күп булганлыктан рәсемгә бик игътибар бирелмәде тирәнтенендә. Барыбер хыялымда утырып, онытылып рәсем ясыйсым килгән иде. Пенсияга чыкканнан соң инде менә бу телекне инде тормышка ашыру максатыннан үзем интернеттан рәсемнәр карап, туктале ясый башлыйм әле, ясап карыйм әле дигән уй белән ясый башладым инде. Рәссамның иҗат галереясында натюрморт та, пейзажны да күрергә мөмкин. Берсендә сусыл җимешләр, икенче якта табигатьнең гүзәл мизгелләре сурәтләнгән. Махсус онлайн дәресләрдә укып осталыгын да арттыра ул. Мен бу картина төне буе ясадым. Өлгерим дип, чөнки бу картинаның дәресен миңа бирделәр. Бушка, акчасыз, ясап кар әле, ясый алырсыз микән, ошар микән дип. Останың эшләр сандыгында 100-гә якын иҗат җимеше саклана. Күпчелек картиналары майлы буяулар белән ясалган, ә палитрасында барысы җиде буяу. Шуларны үзара кушып төсләрне уйната. Һәрберсендә кабатланмас осталык, күңел җылысы сизелә. Рәсем матур килеп чыксын өчен аны оста итеп ясау гына аз. Иң мөһиме йөрәк җылысын салып, эшне яратып башкару мөһим ди ул. Сөйнеш Галимованы бигрәк тә көзге табигать илһамландыра. Көз көне бит инде бакча эшләре күп, авыл җирендә бит инде. Менә сентябрь ахырларында минем уже менә шушында күңелдә ясыйсы килә торган уяна менә ниндер кисточка алып, нәрсәдә ясыйсы килә башлый инде. Көзен кышкы кичләрдә иҗат белән мавыкса, җәй көне Сөйнеш Галимованың бакчасы гөлчәчәккә күмелә. Хәзер исә тәрәзә төпләре тутырып үсентеләр тәрбияли. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.